Бөтен галәмне тәрбия кылучы Аллаһ Субхана Тәгаләгә хәмде сәлам, мактау догаларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләр булса иде. Бәйрәмебезне олуглап, динебез ислам дине дип, Аллаһның йортларыннан бер йорт булган Ак мәчеткә гает намазы укырга, вәгазь тыңларга килгән газиз дин кардәшләрем, әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бүген ел буе көтеп алган бәйрәмебез Гайдел-Адха, ягъни Корбан гаете. Шушы олуг һәм бик хөрмәтле гаетебез мөбарәк булсын. Аллаһ Субхана Тәгалә укыган намазларыбызны, кылган догаларыбызны, чалган корбаннарыбызны, биргән садакаларыбызны һәм дә кылган барлык изге гамәлләребезне кабуллардан кылсын. Бу көн турында Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Инна әгъзамал әйями гыйндаллаһи тәбәрәкә вә тәгалә яумун нәхр. Аллаһ Тәгалә каршында көннәрнең иң бөеге корбан чала торган көн. Корбан сүзе гарәпчәдән якынаю, якын булу дип тәрҗемә ителә. Бу мөбарәк бәйрәмдә гает намазлары укып, Аллаһның ризалыгы өчен корбаннар чалып, игелекле гамәлләр кылып, Аллаһ Субхана Тәгаләгә якынаябыз. Аның рәхмәтенә ирешәбез, тормышыбызга бәрәкәт иңә. Корбан гаете барлык мөселманнарны берләштерә, якынайта, аларның күңелләре сөю, хөрмәт, бер-беренә миһербанлык һәм шәфкать хисләре белән тула. Бу, бу мөбарәк көнне нәфрәт һәм ачулар юкка чыга, дошманлык һәм үпкә хисләре бетә. Шуңа күрә без, мөселманнар, бу олуг бәйрәмебезне шатланып каршы алабыз. Корбан чалу йоласы безгә Ибраһим галәйһиссәлам белән Исмәгыйль галәйһиссәламнән калган. Һәр кеше бу дөньяда сынау уза, шул сынауны ничек узуына карап, аның мәңгелек тормышы билгеләнә. Иң зур сынау, әлбәттә, пәйгамбәрләргә була, һәм Ибраһим галәйһиссәлам да үзенең иң кадерле нәрсәсе белән картлык көнендә генә күрергә насыйп булган бәгырь җимеше газиз улы Исмәгыйль галәйһиссәламне корбан итү белән боерылып сынала. Ул Раббысының боерыгын үтәргә алына, әмма ах чиктә Исмәгыйль галәйһиссәлам куй белән алыштыра һәм шуннан соң мөмкинлекләре булган мөселманнарга гает көннәрендә гает намазларыннан соң корбан чалу вәҗиб гамәл булып йөкләтелә. Бу көннәрдә мөмкинлегебез булганнар корбаннар чалабыз. Шул корбан итләр белән үзебез, гаиләләребез ризыкланып бәйрәм итәбез. Якыннарыбызны сыйлап туганлык җепләрен ныгытабыз, мохтаҗларга биреп аларның күңелләрен күрәбез, җәмгыятебезнең ныклыгына, үзара мөнәсәбәтләребезнең якынаюына, ил-йортларыбызның ныгуына, алга китүенә, Аллаһының рәхмәтенә ирешүебезгә сәбәп булабыз. Кылган изгелекләребезне Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Без корбан чалганда шуны аңларга тиешбез, безнең корбан чалуыбыз фәкать үзебез өчен генә кирәк. Аллаһ Тәгаләгә корбанның ите дә, каны да ирешми. Аңа фәкать безнең тәкъвалыгыбыз гына ирешә. Бу хакта Раббыбыз Коръәндә әйтә, Лән йәнәләллаһа лухумуһа вә лә дима'уһа вәләкин йәнәлүһүт тәкъва минкум. Ул корбанга чалынган хайваннарның ите дә, каны да Аллаһка ирешми, Аллаһка фәкать сезнең тәкъваларыгыз гына ирешә, дип Коръәндә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Тәкъва булган, ягъни Аллаһ Тәгаләне чын күңелдән сөйгән кеше корбанны Аллаһ ризалыгы өчен генә чала һәм Аллаһының рәхмәтенә ирештерә торган гамәлләр генә кыла. Әһәмияте зур булмаса, Аллаһ Тәгалә корбан чалуны, Исмәгыйль галәйһиссәламне корбан итеп китерүне боеру дәрәҗәсендә безгә мәҗбүри гамәл итеп йөкләмәс иде. Ибраһим галәйһиссәламнең сөекле улын корбан итү дәрәҗәсендә безгә шуның мисалы белән йөкләмәс иде. Димәк, аның инде әһәмияте искиткеч. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Йә әййүһәлләзинә әмәнү иттәкуллаһ вә бтәгу иләйһил василәтә вә җаһидү фи сәбилиһи ләгалләкүм туфлихун. Әй иман китергән кешеләр, гөнаһ эшләп Аллаһ каршында җавап бирүдән куркыгыз. Аңа якынаерга юллар эзләгез, Аның юлында тырышыгыз, бәхеткә ирешерсез. Аллаһ Тәгалә үзенә якынаю юлларын эзләргә тырышырга куша. Безнең гает намазлары укуларыбыз, гает көннәрендә корбан чалып корбан итен тиешле урыннарга тотуларыбыз ул шушы якынаю юлларының берсе. Адәм баласы җир йөзендә яшәргә яраклы итеп яратылган. Ул ашый, эчә, гаилә кора, балалар таба, аларны үстерә. Аның җирдәге тормышы ахирәткә хәзерлек булырга тиеш. Мосылман кеше ахирәтне онытмаган хәлдә дөньясы өчен тырыша, әлбәттә. Әмма аның максаты дөнья дәрәҗәләренә ишү түгел, ирешү түгел, бәлки Раббысының рәхмәтенә ирешеп, җәннәттә булу. Ул дөньяда ахирәттә файдасы була торган орлык чәчә. Пәйгамбәрләр һәм аларның дәвамчылары шушы кешеләргә шушы хакыйкатьне җиткерүчеләр булып тора. Абдулла ибне Гомәр радиаллаһу анһумадан риваять кылына, Бер вакыт Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм минем иңбашымнан тотты һәм, Син бу дөньяда чит кеше яки мосафир кебек яшә, диде, дип әйтте. Мосылман кеше үзен бу дөньяда чит ил кешесе яисә мосафир итеп хис итә. Ул шулай ук башкалар кебек дөньясын алып бара, башкалардан ким түгел, хәтта тырышыбрак та алып бара. Әмма башкалардан аермалы буларак, дөньясын ахирәттә файдасы булырлык итеп алып бара. Дөнья дип, гыйбадәтен калдырмый. Шуңа күрә Ибн Гомәр, радыяллаһу ганһумә, еш кына, Кичен иртәнне күрергә исәп тотма, иртән кичне күрергә исәп тотма. Үз сәламәтлегеңнән, үз аруың, авыруың өчен кирәк булган нәрсәне ал, үз тормышыңнан, үз үлемең өчен кирәк булган нәрсәне ал, дип әйтә торган булган. Дөньяда мөселман бай да булырга мөмкин, зур дәрәҗәләргә дә ия булырга мөмкин. Ничек кенә булса да, ул дөньяга таянмый. Аның зиннәтләренә, байлыкларына алданмый. Ул аларга бәйле түгел, чөнки ул фәкать вакытлыча гына торучы һәм ул күчеп китү өчен хәзерләнә. Атабыз Адам галәйһиссәлам балчыктан яратыла, аңа җан өрелә һәм ул җәннәткә урнаштырыла, аннары Аллаһының рәхмәте белән җиргә сөрелә. Шуңа күрә җәннәт адәм баласының төп ватаны булып тора. Һәм ул күңеле белән үзенең ватаныннан, гаиләсеннән аерылган кеше булып кала. Ул шунда омтыла. Мөселман кеше бу дөньядан, дөньяда артык ләззәтләнми, байлык җыю белән шөгыльләнми, бәлки үз өенә, ягъни җәннәткә кайту өчен гаилә, балалар, дуслар хәзерли һәм аның ахирәттә файдасы була торган төп байлыгы булып кылган гыйбадәтләре тора. Шуның өчен җәннәттә бергә булырлык итеп гаиләсен, балаларын тәрбияли, җәннәттә бергә булырдайлар белән дуслаша, шәригатьне өйрәнә, үти, гаиләсенә, башкаларга өйрәтә. Аның өчен ахирәт бу дөньяда кадерлерәк. Үзен мөселман санаучы күпләр шушы хакыйкатьне аңламыйлар һәм үтәмиләр. Шул сәбәпле халкыбыз түбәнчелеккә төшкән, өстенә йөкләтелгән фарыз гамәлләрен үтәми, тыелганнарыннан тыелмый. Чөнки ул үзенең Раббысына тиешенчә ышанмый. Раббысының әйткәннәре аның калебенә ирешми, аның мөселманлыгы да теленнән ары китми. Никадәр генә гөнаһка батса да, хәтта телендә генә булса да, булган иман аны кафир булудан саклый. Һич югы, шуларын гына булса да сакларга иде. Заманында бөтен дөньяга үрнәк булган, бөтен дөнья белән идарә иткән татар халкы бүгенге көндә динен, телен онытып бара. Ул хәтта үзенең татарлыгыннан, мөселманлыгыннан да оялыр, гарьләнер дәрәҗәдә түбәнчелеккә төште. Без ничек бу хәлгә төштек соң? Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләм үзенең бер хәдис шәрифендә әйтә, Кайчан минем өммәтем бу дөньяны олуглый башлый, аларның йөрәкләре ислам дәрәҗәләреннән мәхрүм булыр. Ә кайчан алар яхшылыкка боеруны һәм начарлыктан тыюны ташлыйлар, алар Аллаһыдан иңгән Вәхи бәрәкәтеннән мәхрүм булырлар. Ә кайчан алар үзара талаша башлыйлар, алар Аллаһ Тәгалә каршында түбәнчелеккә төшәрләр. Әйтерсең, бу хәдис безнең халыкның ничек итеп бөек дәрәҗәдән түбәнчелеккә төшү тарихын сурәтли. Узган гасыр башында халкыбыз Европадан калышмыйбыз дип, дөньядан артта калмыйбыз дип дөньясын олуглап, диненнән өстен куйды. Кешеләр хәтта кыяфәтләрен дә Европагача үзгәрттеләр. Ирләр Чалма чапаннарын салдылар, сакалларын кырдылар, озын-озын итеп, хәтта бөтерә-бөтерә мыеклар үстерә башладылар. Ә хатын-кызлар яулыкларын салдылар, күлмәк итәкләрен, җиңнәрен, чәчләрен кыскарттылар. Һәм инде безгә бүген менә күрсәтелә торган, менә безнең бабайлар шулай киенгән дип йөри торган кыяфәт, Һәм хатыннарыбызга да ябып йөргәннәр бит әле, дип әйткән сүзләр, алар менә шушы безнең халыкның дөньяны олуглый башлаган вакытында, Европа артыннан чаба башлаган вакытында киенгән киенү рәвешләре. Динне олуглаган вакытында түгел, ә дөньяны олуглаган вакытында. Аллаһ озак көттермәде, революция булды, ил башына коммунистлар килде һәм дин тыелды. Ягъни халык ислам дәрәҗәләреннән мәхрүм калды. Кешене кеше итеп саклый торган ислам шәригате боерган намаз, ураза кебек гамәлләр тыелды, караклык, зина, ришвәт кебек тыелган, ягъни яхшылыкка боеру, начарлыктан тыю ташланды, тыелган хәрам гамәлләр, дуңгыз Ислам шәригатьтә боерган намаз, ураза кебек гамәлләр тыелды, караклык, зина, ришвәт кебек тыелган хәрам гамәлләр, дуңгыз ите, хәмер кебек хәрам ризыклар рөхсәт ителде. Аллаһыдан иңгән вахиның бәрәкәтеннән мәхрүм калды, ягъни ул тормышын Коръән кысаларында алып бармый, ул Коръәнне аңламый башлады. Хәтта Коръән мәҗлесләре дә аракылы мәҗлесләр белән алыштырдылар. Һәм, шулай итеп, ул Коръән бәрәкәтеннән дә мәхрүм калды. Ахыр чиктә кешеләр арасында, хәтта якын туганнар арасында да бердәмлек бетте. Юк кына мәсьәләләрдә килешә алмыйча, аз гына булган мирас малын да бүлешә алмыйча үзара талаша, үтерешә башладылар һәм Аллаһ каршында түбәнчелеккә, хәтта хайваннан да түбән дәрәҗәгә төштеләр. Бу афәт, динне инкарь итеп, булуы мөмкин булмаган коммунизм төзибез дигән буш хыял белән, ягъни дөньяны олуглау белән башланды. Һәм шул максатны тормышка ашыру исем астында ничә дистә елларга сузылган төрле сугышлар, ачлык, ялангачлык, репрессияләр, сөргенгә җибәрүләр, асулар, атулар белән дәвам итте һәм бүгенге көндә халык телен, динен генә түгел, бәлки әхлагын да югалткан хәлдә килеп иреште. Әгәр тормышка күз салсак, әгәр статистик мәгълүматларга карасак, без моның хаклыгына ышанырбыз. Һәм инде бүгенге көндә мәчеткә киләләр. Алланың рәхмәте яусын, садакалар салырга киләләр, киләсез дип әйтим инде. Мәчетебез, мәдрәсәбез шул садакалар исәбенә бара. Әмма күп вакыт ишетергә туры килә, дога кылабыз, Аллаһ Тәгалә догаларыбызны кабул кылмый дигән сүзләрне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, килер шундый вакытлар, сез дога кылырсыз, Аллаһ догагызны кабул кылмас. Сез ярдәм сорарсыз, Аллаһ Тәгалә сезгә ярдәм итмәс. Бу афәттән чыгу юлы бер генә, ул да булса ислам дине. Безнең теләктән тормый, Аллаһ Тәгалә барлык нәрсәне үзенә генә буйсына торган иткән. Кеше дә үзенә бирелгән кыска гына вакытында Аллаһка буйсынган рәвештә алып барырга тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә мә халәктул җиннә вәл инса илля лиягъбудун. Кеше белән җенне фәкать үземә генә гыйбадәт кылсыннар өчен халык кылдым, ди Аллаһ Субхана Тәгалә. Кеше үзенең кыска гына гомерен Раббысына буйсынып алып барамы, яисә буйсынмыйча алып барамы, шуңа карап билгеләнә аның үлеме дә, үлемнән соң кыямәткә кадәр булган барган тормышы да. Кыямәт көнне басып торулары да, Раббылары каршында җавап бирүләре дә һәм мәңгелек дә, ягъни җәһәннәмгәме, яисә җәннәткәме ирешүе дә. Аллаһ Субхана Тәгалә адәм баласын куркытып, кисәтеп әйтә: "Фәттакун наруллати вакудуһун нас вәл хиҗара угиддәт лил кафирин." Һәм куркыгыз җәһәннәм утыннан, аның эчендә утын булучы адәмнәр һәм ташлардыр. Ул җәһәннәм Коръән белән гамәл кылмаучы кафирләргә әзерләнде. Халык вахи бәрәкәтеннән мәхрүм булу сәбәпле кыямәт, җәһәннәм белән куркытуларга игътибар бирми. Өстенә йөкләтелгән гыйбадәтләрен үтәми. Яшьләр әйтәләр, Яшәп калыйк дип, картайгач укырбыз дип. Картлар әйтәләр, башыбызга керми, инде ни булса да шул булыр, диләр. Халкыбызны шушы ике төркемгә бүлеп карасак, һәр төркемдә дә зур күпчелек шушы фикердә. Әмма яшьләр яшьли үлеп китәргә мөмкиннәр һәм бу соңгы вакытларда күп күзәтелә торган зыяратка барып карасак та була. Һәм инде картлар гомер узган дип зарлана-зарлана бик озак яшиләр. Һәм ахыр чиктә бу ике төркем дә Рабблары каршына үзләренең гөнаһ-хаталары белән ирешәчәкләр. Һәм бүген күпләрдән, Нигә ил башында торучылар түрәләр намаз укымый, нигә мәктәпләрдә дин укытмыйлар, динне мәҗбүриләп кертергә кирәк дигән сүзләр ишетергә туры килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Лә икраһ фид-дин. Аллаһ Субхана Тәгалә диндә көчләү юк ди. Аллаһ Тәгалә фәрештәләрне һәрвакыт гыйбадәттә була торган итеп, ә кешене ирекле итеп ярата. Кеше үз мәңгелеген үзе сайлый. Тели икән, тормышын гыйбадәт кылып алып бара, фәрештәләрдән өстен була һәм җәннәт әһеле була. Тели икән, гыйбадәтен кылмый, хәрамнан сакланмый, тормышын имансыз итеп алып бара һәм җәһәннәмгә ирешә. Шуның өчен адәм баласының нинди тормыш алып барганына бәя бирә торган кыямәт көне була. Аллаһ Тәгалә беркемне дә мәҗбүриләми. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә кешегә бары аңлата, кисәтә, чыгу юлларын күрсәтә. Аерым бер кеше бөтен дөньяны, җәмгыятьне үзгәртә алмый, әлбәттә, әмма үзен һәм гаиләсен җәһәннәм утыннан сакларга тиеш. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Йә әййүһәлләзинә әмәнү ку әнфүсәкүм вә әһликүм нара. Ий мөэминнәр, үзегезне һәм өй җәмәгатегезне җәһәннәм утыннан саклагыз. Җәмгыятьне үзгәртәбез. Хәлифә төзибез дигән булмастай зур хыяллар белән йөрергә кирәк түгел, булдырдай үтәргә кирәк. Булдыра алырдай ул безнең гаиләләребез, безнең әти-әниләребез, хатыннарыбыз һәм балаларыбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, ата-ана ризалыгы Аллаһ ризалыгында ди. Аллаһ ризалыгы ата-ана ризалыгында ди. Олыларны ихтирам итмәгән, кечеләргә хөрмәт күрсәтмәгән кеше миннән түгел ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм ирләргә, Сезнең яхшыларыгыз хатыннарына яхшы булучылар, ди. Ә хатыннарга әйтә, ире канәгать булган хәлдә үлгән хатынның урыны җәннәттә, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм атаның баласына биргән иң зур бүләге ул күркәм тәрбия, ди. Һәм инде менә күргәнебезчә, хәдисләрдә күргәнчә, әхлак ул безнең төп күрсәткечебез булып тора. Һәм инде бигрәк тә без киләчәгебез турында кайгыртырга тиешбез. Безнең милләтебезнең киләчәге ул балалар. Балаларыбызны, оныкларыбызны карарга, тәрбияләргә һәм инде аларны га дөрес тәрбия бирергә кирәк. Кыямәт көнендә балалар өчен балалар бакчасы да, мәктәп тә, дәүләт тә җавап бирми, бәлки ата-ана җавап бирә. Дин ул бик гади, ул безнең тормышыбыз, безнең үзара мөнәсәбәтебез. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм көннәр буе ураза тоткан, төннәр буе гыйбадәттә булган. Әмма күршеләрен рәнҗеткән хатын турында аның урыны җәһәннәмдә ди. Ә инде фәкать исламның биш баганасын гына үтәгән, һәр, һәр, һәм дә беркем турында да начар фикердә булмаган кешене җәннәт әһеле дип атаган. Бүгенге көндә бөтен проблемалар исламның гади гади генә Һәм бүгенге көндә безнең инде ислам турында менә шул сөйләвебез, ул бөтенесе исламның гади икәнлеген күрсәтә. Ислам гади, ул аның үти алмаслык бер нәрсәсе дә юк. Һәм инде, әлбәттә инде, шайтан аны безгә авыр иттереп күрсәтә. Һәм инде әгәр дә үз әхлагыңны үзгәртми торып, кешеләргә ислам турында сөйләп йөрисең икән, ул исламга каршы көрәшү була торгандыр. Чөнки башкаларда ислам әхлаксызлык булып кабул ителә. Безнең динебезне бозар өчен, әлбәттә, миллиардлар тотыла. Без аннары яшьләрнең безне көферлеккә чыгарганнарына, җиһадка, һиҗрәткә чыгып китүләренә, хәлифә төзибез дип йөрүләренә аптырыйбыз. Шуның өчен динне интернеттан яисә шикле кешеләрдән өйрәнергә кирәк түгел. Мәчетләр, Аллаһ йортлары. Ак мәчетләр шул йортларның берсе. Монда урта профессионал дини белем бирә торган мәдрәсәбез урнашкан. Мәчет каршында оештырылган якшәмбе курсларында меңнән артык кеше белем ала. Һәм инде менә октябрь башланды, нидән инде бу бишенче октябрьдә беренче җыелышлар үткәрәбез иншалла. Кемнәр өлгерә алмый, яңадан бер атна үткәч, 12 октябрьдә килегез. Инде шунда укырбыз. Хатыннарыгызны алып килегез, үзегез килегез. Бөтен гаиләләрегез белән килегез. Һәм шулай ук безнең көндезге, кичке һәм читтән торып уку бүлекләрендә 300 дән артык кеше укып белем ала. Рәхим итегез, инде кемнең башлангыч белеме бар, ул инде урта мәдрәсәгә дә кереп укый ала торгандыр. Бүген гает, көтеп алган бәйрәмебез. Без монда дөнья малын түгел, бәлки Аллаһыга булган мәхәббәтебез, өстебезгә йөкләтелгән гает намазын уку бурычын үтәү нияте белән җыелдык. Иншалла, без дә кыямәт көнендә дәрәҗәле урыннар өмет итәбез. Раббыбыз боерганча, гает намазлары укыдык, ә хәзер, иншалла, хөтбә тәмам булгач, корбаннар чалырбыз. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә боерып әйтә, Фасалли ли раббика ванхар, Раббың ризалыгы өчен намаз укы һәм корбан чал. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм корбан чалуның әһәмиятен җиткерергә теләп, безгә әйтә, кем мөмкинлеге булып та корбан чалмый, безнең мәчетебезгә якын да килмәсен, ди. 15 мең сум нисаб малы булган кешегә гайдел корбан намазыннан соң үзе өчен корбан суеп җәмәгатьләрне һәм фәкыйрьләрне хөрмәт кылу тиеш гамәл. Корбанны гает көнне суя алмый калган кеше гаетнең икенче көнендә Һәм өченче көндә, ягъни унберенче һәм уникенче зөлхиҗҗә көннәрендә суйса да дөрес була. Әмма уникенче зөлхиҗҗә көнне кояш баеганнан соң сую дөрес түгел. Корбанны кич белән һәм төнлә сую мәкруһ. Безнең якларда корбан итеп кәҗә, сарык һәм сыер суела. Сарык һәм кәҗә һәрберсе бер кешегә Генә суела һәм ул бер яшьлек булырга тиеш. Куй сарыгы булса гына ярты яшьлеге рөхсәт ителә. Безнең як сарыклары түгел, безнең як сарыклары ярты яшьлеге 5 килограммга килергә дә мөмкин. Инде күргән булдык, андыйларны алып килеп суючылар да, бәрәннәр. Һәм инде ул куй сарыгы аларның инде ите генә дә 50-60 килограмм чыга уртача. Әгәр сыер кешегә суелырга тиеш һәм 2 яшь тулган булырга тиеш. Ул 7 кешенең һәрберсенең нияте корбан чалу булырга тиеш. Әгәр араларыннан берсе ит өчен, ягъни сату нияте белән катышса, берсенең дә корбаны кабул булмас. Итләрен бүлгәндә үлчәп бүлү тиеш. Әгәр инде монда 7 кешедән инде берәрсе алдан ук әйтеп, бу шулай икән, анда берсен дә андый кешене кушарга кирәк түгел. Корбан ите 3 өлешкә бүленә. Бер өлеше фәкыйрьләргә, икенче өлеше белән кунаклар хөрмәт итә, яисә туганнарына, якыннарына тарата, һәм өченче өлешен өй җәмәгатьләренә калдыра. Әгәр дә корбан чала торган кеше үзе мохтаҗ булса, үз гаиләсенә генә тотса да рөхсәт ителә. Бүген күпләр корбан итен изге санап, һәркем корбан ите ашарга ният кыла. Әмма корбанны ашау түгел, бәлки чалу, мөмкинлек булса тарату, туганнарын сыйлау шунсы мәҗбүри. Корбан чалу мөмкинлеге бар кешеләргә һәр ел саен мәҗбүри. Кайберәүләр әйтәләр инде үз гомерләрендә, менә быел мин үземә чалдым, киләсе елга улыма чалам дип, фитра садакасы биргән кебек мөмкинлегең бар икән, һәр елны корбан чалырга тиеш. Әгәр дә инде үзең мохтаҗлыкта икән, ул корбанны үзең генә ашасаң да була, әмма чалырга тиеш. Әгәр дә бай булып бер көнне дә үзеңә калдырмыйча таратып бетерсәң дә була, әмма корбан чалынырга тиеш. Аллаһ Тәгалә һәр беребезгә дә тәүфыйк, һидаят бирсә иде. Ялгыш юлдан киткән кардәшләребезгә туры юлны табарга язса иде. Раббыбыз ике корбан гаете арасында дөньядан үткән мөселман кардәшләребезнең рухларын шат кылып, бәндәчелек белән белеп белми кылган гөнаһ хаталарын гафу әйләсә иде. Аллаһ ризалыгын өмет итеп, мәчет мәдрәсәләребез өчен китергән хәер садакаларны кабуллардан кылса иде. Бүген бөтен дөнья мөселманнары ислам баганаларының берсе булган хаҗ гамәлен үтәр өчен Мәккә мөхтәрәмәгә җыелдылар. Аллаһ субхана тәгалә аларның хаҗларын, анда кылган гыйбадәтләрен, зикр догаларын, әйткән тәрбияләрен үзенең рәхмәте белән кабул әйләсен. Аллаһ Тәгалә һәммәләребезгә иман байлыгы, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете бирсен. Эшебездә, тормышыбызда үз рәхмәтенә ирешүебезне насыйп кылсын. Барчаларыбызның да нинди генә изге теләк ниятләре булса, шуларга ирешергә насыйп кылсын. Изге бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил газим ва нафa'ана ва iyyakum bil ayati ва zikril hakim. Вастагфируллаһа al-ghaffara li ва лакум ва лисаири jama'atil muslimin al-hadirin hadirin ajma'in. Иннаһу хувал ghafurur rahim, al-jawadul karim, as-sami'ul ghalim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام. صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين، وارحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك أنت مجيب الدعاء، مجيب الدعوات ومنزل البركات ورافع الدرجات وقاضي حاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. Хәмид мөхтәрәм җәмәгать, барыбызны да Корбан гаетләре белән тәбрик итәбез. Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсен һәм намазларыбызга йөрик, калдырыйк, ислам динен тотыйк. Ул Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән нигъмәте һәм инде аннан да зур нигъмәт юк. Чынлап та тормышларыбызга һәрберебез карасак та күрербез. Инде аны төрле чагы була, үзебез бәхетле санаган чагы да була. Бераз вакыт үтә, аннан да бәхетсез чагы булмый. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә буйсынсак, ул кушкан үтәп, гамәл кылып йөрсәк, бу дөньяда рәхмәтенә ирешербез, ахирәттә дә